Зинфира Гыбайдуллина социаль хезмәткәр булып эшлим. Бүген 6 ылы яшьтәге кешеләргә ярдәм күрсәтәм. Эшен яратып, менә инде 5 ел дәвамында башкарып киләм. Я который раз силы нет, лежу. Тетя Надя, я иду, давай вставай, давай будем делать, давай. Поднимает меня, ободряет меня. Зинфира ел хатын кызы бәйгесенең район этабында катнашты. Минем һөнәрем, минем язмышым номинациясенә чыгыш ясады. Нравится доставлять радость, удовольствие, привносить в их жизнь свет, немножко надежды и любви. Барлыгы бәйгедә 4 номинация каралган. Елена Курбанова хатын кыз ана номинациясенә чыгыш ясады. Сәхнәгә ул 5 баласы һәм ярдәм төркем белән чыкты. Әшәле авылыннан килгән алдынгы бозау караучы Тәслимә Миндубаева өчен Зибәрҗәт төркеме җан атты. Аның менә яхшы якларын, ни өчен ул без аны яклый башларны шушы үзебезнең образлар аша әйтеп бирергә уйладык. Гади генә сөйләп торганчы. Район этабы нәтиҗәләре буенча 6 катнашучы Питрәч районы исемен бәйгенең зональ этабында яклаячак.